Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба төп темалар турында. Флаглар төшерелгән, күңел ачу чаралары кичектирелгән. Бүген Россиядә матәм көне. Хаталар төзәтеләчәк. Наил Мәхдиев белгечләр белән бергә сәүдә үзәкләрен тикшерде. Шаллык комплексларын төзекләндерүгә 8 миллион сум. Республика гранты акчалары нәрсәгә тотылачак? 28 март Кемеровдагы фаҗигада вафат булучылар буенча матәм көне. Административ биналарда әләмнәр төшерелгән Россиянең һәр шәһәрендә. Шул исәптән Чаллыда да халык башкарма комитет һәйкәлләр, сәүдә үзәкләре янына чиркәүләргә чәчәкләр, шәмнәр, уенчыклар китерә. Бүген 18 сәгатьтә күп кенә шәһәрләрдә күккә ак шарлар очырдылар. Соңгы рәсми мәгълүматлар буенча Зимняя Вишня сәүдә үзәгендә 64 кеше вафат, шуларның 41 балалар. Кемеровда булган фаҗигадан соң сәүдә үзәкләрендә һәм халык күп йөргән урыннарда тикшерүләр башланды. Кичәки шәһәр мэры Наил Мәхдиев үзе дә берничә сәүдә үзәгендә булды. Янгын куркынычсызлыгы буенча нинди кагыйдә бозу очраклары бар безнең сюжетта. Беренче нокта торговый квартал сәүдә үзәге. Наил Мәхдиев игътибарны балалар зонасына һәм кинотеатрга юнәлтте. Эвакуация ишеген үзе дә ачып карады. Сәүдә үзәгендә кагыйдә бозу очраклары табылмады, барлык ишекләр дә ачык. Шулай да ишектәге бикләрне алмаштыру хәерлерәк дип аңлаттылар. Система пожарной безопасности в комплексе функционирует, она в рабочем состоянии. Мы провели сегодня тренировку, испытания. Будем проводить завтра испытания уже с подключением насосов. И послезавтра у нас будет тренировка по эвакуации сотрудников арендаторов и посетителей. Тикшерү алдыннан социаль челтәрләрдә Омега сәүдә үзәгендә ишекнең бикле булуы турындагы видео барлыкка килде. Наил Мәхдиев моңа аерым игътибар бирде. Пути эвакуации заставлены принтером. Я работаю здесь с декабря месяца, с 20. Вы пришли, уже было? Да. Сейчас убираем. Видимо, вы благополучно проверили. 15-й год. Вот. А они после этого благополучно на пути эвакуации закрыли. Так точно. Но это вот как раз из той серии. Так, все хорошо на бумаге. Сәүдә үзәгендә башка кагыйдә бозулар да бар. Мисал өчен янгынга каршы система эшләми. Бер кибет эвакуация ишеген каплап куйган. Зеленым пунктиром, куда приходит, вопросов нет. Имеется в виду, здесь не режим работы, Руслан Алшанов, обратите внимание. Режим работы, если ночное время. Я имею в виду, надо начинать с проекта. В проекте, если указано, что там не должно быть магазина, вот план эвакуации вы делали по проекту, правильно? Согласно проекту, там не должен быть магазин, должен быть эвакуационный выход. Sunrise City'da Nail Мәхдиев иңелек балалар өчен күңел ачу үзәгендә кагыйдәләрнең үтәлешен тикшерде. Биредә 3 эвакуация ишегенең барысы да ачык. У нас каждый квартал проводится учебная эвакуация среди сотрудников, как внутри коллектива, так и проводим еще и с детьми. Предпоследняя была это в пятницу, буквально накануне каникулярного периода. И сегодня утром в 10 часов была повторная проведена эвакуация. Регламент, получается, успешной эвакуации 2 минуты. Ситимолда җитди кагыйдә бозулар юк. Биредә стреляс янгынга каршы системаны күрсәттеләр. Больше всего бывает по проблемам по зонам кафе, там, где идет приготовление пищи. То кипяток она стояла, кастрюлю открыла, пошел, она сработала сразу. То есть срабатывает сразу автоматически. Чувствительно очень. Очень чувствительно, да. Дүр сәүдә үзәгендә дә мэр хезмәткәрләренә һәм арендалап торучыларны укыту, эвакуациялар уздыру бурычын куйды. Есть масса недостатков. Они не крупные, они небольшие, но из небольших и мелких недостатков складывается серьезная проблема. Я думаю, что сделают самые серьезные выводы в ближайшее время, но ведут у себя образцовый порядок. Не абы какой, образцовый порядок нужен в таких вещах. Наил Мәхдиев белдерүенчә, бу әле өчен тикшерү түгел, сәүдә үзәкләрен федераль һәм республика күзәтчелек органнары да тикшерәчәк. Барлык җитешсезлекләрне төзәтер өчен мэр берничә көн вакыт бирде. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бүген Татарстанның төп конфессия җитәкчеләре һәм хөкүмәт вәкилләре Казан шәһәренең Ленин бакчасында үткәрелгән матәм чарасында катнашты. Җыенда катнашучылар Кемерово фаҗигасендә һәлак булганнарны искә алды, янгында зыян күрүчеләрнең тизрәк савыгын теләде. Әлеге чарада Татарстан мөфтие исеменнән мөфтинең рәсми органнар белән эшләү буенча урынбасары Илфар Хәзрәт Хәсәнов катнашты. Ул әлеге вакыйга уңаеннан борчылуларын белдерде. Мондый хәсрәтнең илебезгә бүтән килмәвен теләде. Мөфти урынбасары шулай
барлык мәчетләрдә намазлардан соң зыян күрүчеләр өчен диния нәзарәте тарафыннан башкарыла торган эшләр турында сөйләде. Мисал өчен намазлардан соң Татарстан мөхтәсибәтләрендә һәрбер утырыш, конференция башланыр алдыннан дугалар кылу, Зәкәт хәйрия фонды тарафыннан акчалата ярдәмнәр җыелу. Диния нәзарәте коллективы бер көнлек хезмәт хакын шулай ук янгында зыян күрүчеләргә тапшырырга карар кылды. Әйтеп үтәргә кирәк, Чаллыдагы эшмәкәрләр дә вафат булучыларның гаиләләренә матди ярдәм күрсәтә. Мисал өчен танылган эшмәкәр туган көнен уздырудан баш тартып, ярдәм итү фондына 1 миллион сум акча күчергән. Светлый җирле үзидарәсе 665 мең сум күләмендә республика грантына ия булды. Мондый акчаны җирле үзидарә рәисе беренче тапкыр алмый. Любовь Кулешованың планнарын чынга ашырыр өчен әле тагын берничә грант кирәк. Әлегә исә игътибарны өлкән яшьтәгеләргә бирергә уйлыйлар. Быел җиңелгән финанс ярдәме нинди максатларга тотылачак? Bir yıl элек грант акчасына эскәмияләр алачак куелган 25-нче комплекска якын тирәдә яшәүчеләр дә кунакка йөри башлаган. Күршеләр дә бер-берсе белән танышып, дуслашып беткәннәр. Однажды подхожу, бабушка сидит, а вторая вяжет, значит, там носочек внутри. Оказывается, жили в одном подъезде, только одна там на 2-м этаже, а вторая на 8-м или на 9-м. И познакомились на лавочке, и стали дружить. Вот. А сколько много супружеских пар пожилых вечером сидят на этих скамейках. Вот. Но скамеек все-таки только 30 на 17 домов. Бу грант акчасына тагы яңа эскәмияләр урнаштырырга телиләр. Подъезд яннарындагы утыргычларны 30 еллап алмаштырмаганнар. Комплекста яшәүчеләрнең күбесе бу идеяны хуплады. Ну, скамейки есть, беседка есть. Ну, может, для детей что-то там сделать еще. А вот как вы насчет скамеек, которые у подъезда? Удобные они для вас? Ой, очень плохие. Очень, очень. Они же с самого первого стоят, как мы селились. Да. Вот их надо поменять, конечно. Мне комплекс нравится. У нас вот здесь вот ребята очень всегда устроены. Мне нравится. Часто проводятся вот туда за этим домом эти, собрания, встречи. Ну, что бы еще лучше. Это тут у ребят каток хороший. Вечером часто музыку открываю. Мы вот здесь в этом башне музыку слушаю. Ну, площадку тут у нас хватает уже. Вот детский комплекс. Скамеечки есть. Киләчәктә китапханә почмагы түбәсе ябылган сәхнә булдырырга телиләр. Комплекста ишек алды бәйрәмнәре һәм башка мәдәни чаралар уздырылганын истә тотып, бу да кирәк. Җирле үзидарә советы пенсионерлар өчен мунча да кирәк ди, урынын да карап куйган. Әлегә бинада тимер аяклар һәм спорт җиһазлары саклана. Авырлыклар күп булачак, әмма тырышсаң җиңәрлек ди Любовь Кулешова. Поехать сейчас в баню, которая у нас городская работает. Во-первых, и билет стоит дорого, 170 рублей, и проезд 50 рублей. А у нас мы могли бы просто сделать эту баню для жителей нашего комплекса. Ну, конечно, в первую очередь пенсионерам, потому что все равно пенсионеры, они большинство своем относятся к малоимущей части населения. Хәзер бу проектны автозавод районы башлыгы һәм комплекста яшәүчеләр алдында якларга кирәк булачак. Мунча булдыру шәһәрдәшләрен дә гаҗәпкә калдырды. Вообще, конечно, очень даже было бы хорошо, если бы здесь банька была. Бәлки бу идеяны тормышка ашырырга акча да җитмәс. Шуңа күрә җирле үзидарә рәисе хәйриячеләрне җәлеп итәргә уйлый. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Әгәр дә сезнең берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә номерына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз, безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп, проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Бигиш аэропортыннан Санкт-Петербургка турыдан-туры рейслар ачылды. Даими рейслар Төньяк башкаласына 189 урынлы Boeing лайнерларында башкарыла. 27 марттан 17 апрельгә кадәр рейслар атнасына 3 тапкыр сишәмбе, пәнҗешәмбе һәм шимбә көннәрендә була, 18 апрельдән 27 октябрьгә чаклы чәршәмбе һәм шимбә көннәрендә генә. Гомуми юл вакыты 2 сәгать 20 минут. Тулырак мәгълүматны аэропорт сайтыннан белергә була. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән сау булашам, иртәгә очрашканга кадәр.